хезмәткә төште. Уйнаганда ут шәшә торган артистка була ул. Никадәр көч, темперамент аның образларында. Бетерчек кебек кенә Асия Хәйруллина бөтен татар тамашачысын үзенә карата. Туганда ул кичкенә булып туган. Әнисе аңарга әйткән инде, мин алабута ырлыгын төеп, ын ясап, шулай итеп мин сине ачлыктан саклап калдым. Ул вакытта туган 21-нче елда туган балалардан, кызлардан син һәм Шәйхулла исемле бер ир бала исән калды дип. Ничек тиз узасың син гомер дигән китабында Асия Хәйруллина гомер буе авылны сагынып яшәдем дип яза. Ул Апас районы Түбән Барыш авылында дөньяга килә. 7 балалы бүрекче Хәйрулла гаиләсендә 5-нче булып туган. Нәкъ менә шушы без басып торган урында бүрекче Хәйрулланың йорты була. И артында күл, аның артында аларның ындырлары булган. Хәлле гаилә була. Алар бүрек теккәннәр һәм моннан ерак түгел урнашкан Шунгаты базарында сату иткәннәр. Аларның даннары тирә-якларга таралган була. И кырыенда үзләренең кибетләрендә ачып җибәрәләр һәм әлеге вакытта ул кибет урынында кызыл кирпечтән төзелгән бина тора. Гаилә күбәйтеп кышкырт тоткан, терлек асраган, аларның су тегермәннәре булган. Әтисе кулакларга каршы сәясәт башланганын, вакыйгалар алмашынуын алдан белеп ала. Бар булган мал-мөлкәтен авыл советына калдырып, ат арбасына 7 баласын утыртып, бер белмәгән башка авылга, Кызыл байракка юл тоталар. Анда землянка, бер ел землянкада торып, аннары соң йорт төзеп, инде алар Кызыл байракта тора башладылар. Әни гел Силидрия, минем авылым Барыш, иң матур авыл. Аның шишмәләре тау башындан чыгып, шуннан гына агып төшәләр дип, шуны сөйләгән ие. Асия Хәйруллина Спас педагогия училищесында укый. Фортепиано, мандолина, скрипкада уйный, музыкант булырга теләгән ул. Тик сугыш башлангач Югарыслан районының Нариман мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшләргә туры килә. Ул вакытта ул директор, укытучы, җыештыручы, бөтен хезмәтне бер үзе башкарган. Балаларны ул бик нык ярата. Ул әле бик кызык, троллейбуста барганда берәр бала утырып торса, ул аның белән сөйләшәдер. Әйтәдер, син беләсеңме, мин бит синең бабушкаң. Урыс баласы булса. Мин бит синең бабушка. И шул кадәрле искренне сөйләшәдер, что теге бала ул полностью шунарга ышанып, аны яратып, кочаклап уже шулай җибәрәдер. Асия Хәйруллинаның ире Халид Кумысников та билгеле шәхес, артист, режиссер, мөгаллим, Мәскәүдә ГИТИСның татар студиясына кергәндә танышалар. Әни аны татарча сөйләшергә өйрәтте, ул әнигә булышты урыс тел белән. Әни бик энергичный иде. Әти акыртыңына, шундый җайлап кына шейтергән кеше. Бер кашанда бер нинди дә скандал, төсле кычкырышу юк иде безнең өйдә. Ике кызының бөтен яшьлеге театрда сәхнә артында узган. Артист һөнәрен сайламасалар да татар дөньясына хезмәт итәләр. Наиля Кумысникова танылган рәссам, каюлы күн сәнгате остасы. Апасы Җәмилә театр белгече булган. Тик 28 яшендә вафат була. Шул көннән һәр вакыт үз алдына көйләп йөрергә яраткан Асия Хәйруллина бөтенләй җырламый башлый. Авыр кайгыны күтәрергә гаиләсе ярдәм итә. Ашык йөзле иде минем әнием. Ул бер кайчан да җыламады. Ул бер кайчан да начар сүзләр дә әйтмәде. Ул бер кайчан да ачуланмады мине. Бер кайчан да. Яратмаса карап кына җибәрәдер и все. Но аның күзе шул кадәрле күп сөйлидер безгә. Аның күз карашы булган инде шундый. Минем менә артистка булып китүемдә аның йыгынтысы бик зур. Ник дисәң, Асия апа элек авылга кайта иде дә, бөтен авыл шау-гөр киләдер инде. Асия кайткан, артистка кайткан дип. Асия апаның һич игә кайтып җитүе көтеп торып булмыйдыр. Ник дисәң, ул һәрбер капка төбендә туктап, сөйләшеп, аралашып, менә шуны авыл Шунгаты ярата иде. Достым бәгырем дигән. Достым бәгырем. Синнән дә якын достым, ахиратым юк дигән. Җилкәнсезләр спектаклендәге Рөкыя татар театр сәнгатендә классик образлар рәтендә. Бу роле өчен Асия Хәйруллина 1958 елда иң беренчеләрдән булып Габдулла Тукай исемендәге премияны ала. Ул киң диапазонлы актриса, теләсә кайсы рольне җиренә җиткереп башкара. Әйтик, Мустай Кәримнең Кыз урлау спектаклендә 3 төрле характер тудырган. Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәлендә дә ишан хатыны, кыз һәм малай рольләрен бер юлы башкарып, барысында таң калдыра. Татар дәүләт академия театрында 22 ел хезмәт иткән.
Үзенә күрә бер амплуасы, шундый сүз бар, ул малайларны, аның бер дистәләгән малайы бар спектакльләрдә, 60лап роль уйнаган ул. Шул малайлар, алар бер-берсенә ошамаган искиткеч осталар. Аннан соң аның кызлары, яшь кыз балаларны да уйнады. Аннан инде ул әбиләрне гаҗәеп кызык минем күз алдымда бик күп кенә спектакльләрендә күреп калдым. Миркәй белән Айсылуда ул явыз карчыкны уйнады. Менә нинди образ, нинди персонажны бирерсә, шуңа ышандыра алайды. Аның бөтен күзәнәге шушы образда иде. Андагы тавыш, андагы дикция, андагы балкып янып торган күзләр, ул сәхнәдән китеп әлбәттә театр зур талантны югалтты. Асия Хайруллина иң кызып уйнаган чорында Академия театрынан тагын да игелекле эшкә китә. Театр училищесында укучыларга сөйләм теле өйрәтә башлый. Анда ул 75 яшенә кадәр эшли. Бөтен җанын биреп хезмәт куя һәм башкалардан да шуны таләп итә. Асия апа безнең бик кырыс кеше иде. Без аңардан бик курка идек. Аның теле бик мотор, бик әче иде. Ул бөтен сүзне дөрес әйтә сиңа, артыңа сөйләп йөрми ул. Менә шундый туры кеше, кырыс кеше иде ул. Әмма ләкин без аңардан курыксак та, без аны бик ярата идек. Менә шул безнең өчен тырышканы өчен ярата идек без аны. Профессионал булган өчен ярата идек. Менә мәсәлән, мин рус мәктәбен тәмамлагач, мин телне шулкадәр начар белдем. Минем теләгем бик каты иде, училищеда укырга минем теләгем бик зур иде. Һәм дә училищены минем укып бетерүемнең менә шул ярдәмчесе, зур ярдәмчесе дип әйтәм мин, Асия апа булды. Ул безнең менә телгә шул кадәр күп телне өйрәнүгә шул кадәр күп көч куйды. Үз көчен жәлләмәде бер кайчанда. Аерым калып безнең менә индивидуаль дәресләрбез, мәсәлән, анда яртышар сәгать кенә индивидуаль дәрескә бирелсә, безнең белән 2 сәгать тора иде. Менә мин 2нче курска килдем. Марсия мине колымнан тотып Асия апа каршына китерде. Асия ханым, менә бу җегетнең телендә мишәрлек бар, моны бетерергә кирәк ди. Мин Асия апага шул кадәр рәхмәтле, тырышып эшләде, ярдәм итте. Ул теге була бит кешеләр, менә мин үзем әзрәк ни булса ачуланырга тотынам. Асия апа ул ничектер менә таләп итә синнән. Менә булайрак, шундый ярдәмчел кеше. Бер яктан гап-гади. Аны әниең кебек күрәсең. Икенче яктан шуның хәтле укымышлы, шуның хәтле ул бөтен нәрсә белемле. Асия апа бик шәтертән әйткән сүзен җиренә җиткерә торган һәм укучыларын да шул ук дәрәҗәгә җиткереп әзерли белгән укытучы ул безнең остазыбыз. 2 буын сәхнә теле укытучылар әзерләп калдырды үзеннән соң. Меңәрләгән сәнгатькәр әзерләп калдырды. Асия Хайруллинаның тел күрке сүз, дөрес сөйләргә өйрәнегез дигән дәреслекләрен уку йортларында әле дә кулланалар. Апас районы Түбән Барыш мәдәният йортына аның исемен биргәннәр. Шунда ук музейын да ачтылар. Бирдә аның киеп уйнаган киемнәре, фотосурәтләре, китаплары. Ул әле тагын да тулыландырылачак. Үзеннән соң зур мирас калдырган мөгаллим онытылырга тиеш түгел. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Түбән Барыш авылы, Апас районы.